Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында кыскача. Татлы ризыклар, уенчыклар һәм пазалар, мәктәп, колледжы һәм университет укучылары бүләкләр җыйдылар кемнәр өчен. Яңа ел козлары очып китте, шулда тематик ярминкәләр тәмамланды. Мотоцикл һәм автомобиль бул транспорт чаралары ватанны саклаучылар өчен аларны активист Валерий Тигр алган. Ул хәрбиләр белән даими элемтәдә тора һәм аларга ярдәм итәргә тырыша. Толырак калдагы материалда. Раз это не подкрасил. Валерий Тигр питбайкны кара төскә буйшулайтып, транспорт тәүлекнең караңгы вакытында күренмәячәк. Бу инде аның хәрбиләр өчен сатып алынган икенче мотоциклы. Беренче транспорты белән барс кушаматлы сугышчы файдалана. Активист ватанны саклаучылар белән бәйле тарихны сөйләде. На днях Барс позвонил, когда возвращался с задания, его начали атаковать камикадзе. Это такие дроны радиоуправляемые. Вот. Он быстро от них маневренно на питбайке скрылся, занял свою позицию и так питбайк ему спас жизнь. Валерий Тигр сүзләренчә, мотоцикл белән идарә итү җайлы, аның тизлеге яхшы. Как он рассказал, маневрировал, они падали, и также от своих ребят, можно сказать, он отводил удар, камикадзе за ним шли, вот так. Его, наверное, дроны кто-нибудь заметил, ну это мое предположение. Но питбайк спас его. Мондай техниканы сугышчылар бәрелешләр кырыннан яралы иптәшләрен медпунктка һәм хастаханәләргә алып бару өчен файдалана. Автомобильне яңартып тормаганнар Валерий Тигр аңлатканча, бу стандарт модель хәрбиләр өчен уңайлы. Машинаны күбрәк үзгәрткән саен аны төзекләндерү кыенрак була. Фронтка җибәрү алдыннан транспорт тикшерелә. Активист сугышчыларга кирәк кадәр җиңгәнчегә кадәр булышачагын белдерде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Татлы ризыклар, уенчыклар һәм пазалар яңа ел алдыннан мәктәп, колледж һәм университет укучылары балалар өчен бүләкләр җыйдылар. Бүген алар Кама балалар медицина үзәгенә хастаханәдә яткан балаларны котларга килделәр. Волонтерлар балаларга уңай эмоцияләр бүләк итте. Регина Хайрнасовага 3 яшь ул беренче тапкыр хастаханәгә эләккән яңа ел алдыннан кыз әнисе Илсинә белән бергә 5 көн Кама балалар медицина үзәге палатасында үткәрә. Бала сауыккан һәм бәйрәмнәргә бөтен гаилә өйдә булачак дип сөйләде Регинаның әнисе. Сегодня нас выписали, мы подлечились, да, и здоровы, и встретим Новый год. Спасибо, что приходите, поднимаете детям настроение, поздравляете. Для них это очень важно. Яңа елның төп герой котлаулары хастаханәдә яткан балалар өчен бик мөһим дип уртаклаша ата-аналар. Аларга бу күренеш бик кызык. Аларга инде кыш бабай кар кызы килү бәйрәм. Алар аны көтүп алалар, теге шатланышып, бүләкләр көтәләр, үзләренең теләкләрен язалар. Балаларга бүләкләрне кыш бабай һәм кар кызы тараткан. Педиатрия ярдәме буенча баш табиб урынбасары Наталья Наговицина яңа ел төнен хастаханә диварларында 30 бала үткәрәчәге турында сөйләде. У нас на сегодня, конечно же, намного меньше детей, чем обычно, и это понятно и объяснимо. Всем хочется встретить Новый год в кругу семьи. Но каждый год у нас, конечно, останутся детки, которые, к сожалению, не смогут уйти из больницы. У них будет необходимость продолжить лечение свое в стационаре. Поэтому какое-то определенное количество детей останется. Уңай эмоцияләр балаларның сәламәтлегенә яхшы йогынты ясый, шуңа күрә балаларга бу игътибар бик мөһим дип уртаклаша Наталья Наговицина. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңа ел козлары очып китте, шалда тематик ярминкәләр тәмамланды. Исегезгә төшерәбез, алар декабрьдә гына узды. Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары каз, тавык йомыркасы, сыер ите һәм башка күп нәрсәләр сатып алды. Ярминкә майданчыкларына 305 тоннадан артык продукция китерелде. Тавык йомыркасы авыл хуҗалыгы ярминкәсендә иң кирәкле продукт булып чыга. Хәзер аның дистәсен 160 сумга кадәр сатып алырга мөмкин. Чагыштыру өчен узган ел бәяләр 80 сумнан башланды. Фермерлар әйтүенчә, бәягә күп факторлар тәэсир итә. Авыл хуҗалыгы продукциясын барышында алсаң, аңа куйган хезмәтне, чыккан чыгымнан шутласаң, йомыркадан гына түгел, итләрдән, тавыклардан барысыннан әйтәм, мин үзем хезмәт күргәчтен вакытны барысында шутласаң, ул кыйбат дип әйтмәс идем мин аны. 60 күккә алдык без, күккәне яратабыз. Монда күп белоклар бар, организмга әйбәт. Кыйбат түгел, доступный бәяләр.
Evet. Уфас мәгълүматлары буенча тавык йомыркасының бәясенә импорт препаратларының, азыкның, прививкаларның кыйммәтләнүе һәм башка күп нәрсәләр тәэсир иткән. Ярминкәдә тагын бер популяр продукт каз, аларның бәясе 1 килограмм өчен 600 сум. Узган ел белән чагыштырганда 50 сумга кыйммәтрәк. Сатучылар яңа ел өстәлендә нинди кошны сайлау яхшырак икәнен белдерде. Казның аның сортлары бик күп төрле. Менә минем курда Линда дигән порода, ул итлерәк и сочныйрак ошаганда. Халык бигрәк менә шушы Линданы яратып ала. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатучылар сыер ите бәяләре узган еллар дәрәҗәсендә калды дип ышандыра. Бу хәтта чыгымнар күп булуга да карамастан шулай. Әйтик, Айгөл Мөбарак шуны сатуга 3 сыерның итен алып килгән. Без үзебезнең хуҗалык итләрен алып килдек Аксубай районыннан. Чаллы шәһәрендә инде мин 5нче ел. Монда халык бик тә әйбәт, бик тә итне бик әйбәт алалар. Безнең бәяләр 450-дән алып 550-гә кадәр. Бу ел авыл хуҗалыгы ярминкәләренең соңгы көнендә сатып алучылар шактый күп булды. Бик яхшы, казлары нормальный, мотор. Бәяләр ничек, кыйммәтме, юкмы? Средний, терпимо. Кыйбат дисәң дә була, эшсез дисәң дә була. Казда тагын ниләр, канатлар ниләр алдык. Аллага шөкер, бөтен нәрсә әйбәт, бөтен нәрсә Аллага шөкер, ни исән сау гына булсыннар. Менә бу ул бит теге үстерүчегә бик авыр дөресен әйткәндә. Шолда авыл хуҗалыгы ярминкәләре тәмамланып килә. Хәзер киләселәре 2024 елның язында гына көтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа елга санаулы көннәр калды. Күп кенә хуҗабикәләр хәзер яңа ел табынына нинди ризыклар кую турында уйлана. Камчатка балыгы һәм улдыгы сәүдә күргәзмәсе бу мәсьәләне хәл итәргә ярдәм итәчәк. Диңгез деликатесларын Грин сәүдә үзәге беренче катта сатып алырга мөмкин. Сәүдә күргәзмәдә диңгез деликатесларының зур сайлау мөмкинлеге акбалык, нерка, омуль, палтус һәм әлбәттә Сөләйман балыгы патшабикәсе чавыча. Диңгез продуктларын төрлечә әзерләнгәннәре тәкъдим ителә. Астызлы, кайнар һәм салкыны сул белән ысланганнары ассортиментта шулай ук бер төкле улдык та бар. Ул А, Д витаминнарына һәм фолиевый кислотага бай. Самое вкусное здесь чавыча. И копченая, и слабосоленая, и, конечно же, икра во рту тает. И очень всем рекомендую, тем более в нашем возрасте это очень полезно. Икру и чавычу. Вот это я чаще беру, да. Что будете делать на Новый год? Бутерброды с икрой. Икры взяли к столу и все. На новогодний стол все. Камчатскую икру я взяла, чавыча слабосоленую. У внука день рождения, 25 лет. Праздничному столу сегодня. Кызыл улдыкны лайыклы рәвештә яңа ел өстәле патшабикәсе дип тә атарга була. Аны алдан сатып алудан курыкмагыз. Бу диңгез деликатесын туңдырырга да була. Суыкта балык һәм улдык үзенең файдалы үзекләрен югалтмый. Украшение праздничного стола станет красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, изумительная икра. Она богата витаминами, микроэлементами. Супер! Камчатка балыгы һәм улдыгын 31 декабрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Встречай Новый год с камчатскими деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 25 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Ананас Коста-Рика 189,90 за килограмм. Это победа.